заманасында Октаныш районының Түбән Караш авылында 250-300 кеше яшәгән. Ләкин соңгы 50-60 ел эчендә тормыш 8 хуҗалыкта гына барган. Хәзерге вакытта бу авылда кышны 2 йортта чыгалар. Шул вакытта авылга җәй көне кайтып йөрүчеләр дә бар. Бөек Ватан сугышында вафат булучылар өчен стелла ясап куйганнар. Плаклары да бар. Бу стелланы кайчан ясадыгыз? Bir yıl buldu inде маңа. 1 ел? Бик күп ел булды. Ашу тантанасында бик күп сабан көп кеше йыгылган. Әле администрация глава да килде, район главасы да килде. Бу авылдан сугышка китүчеләр күп булганмы? Бу үлеп калганнар гына. Исән калганнар түгел. Кайтып үлгәннәр дә күп булды. Монда сезнең абайларыгыз да бармы? Безнең абайлар монда. Исеме Түбән Караш ниндидер шомлырак кебек тоелса да, авылның кешеләре искиткеч игелекле. Бу йортта Тәлгать абыйлар яши. Тәлгать абый 15 ел элек ошо авылга кайткан. Бүгенге көндә фермерлык эше белән шөгыльләнә. Менә шушы йортта аның төп нигезе. Я Корбанов Арслан шудан үзене белдем. Арслан Гарибовның Элек Корбанов булган фамилиядан Арсланга кишергәннәр Арслан. Бу йортны яңадан салып чыккан. Менә шундый тыныч. Авыл монда хәтта җилдә исми.